Yaxşı keyif üçün нәрсә кирәк? Тәмле итеп ашау, әзрәк хәрәкәтләнү һәм дә инде дөрес итеп йоклау. Әйе, менә бүгенге безнең уймак тапшыруның катнашучылары әлеге кагыйдәләрне үтәләр микән? Бик тиздән белербез. Әйе, дусларым, бу уймак тапшыру һәм аның алып баручысы мин Фирүзә, ә безнең катнашучыларыбыз биргә килегез. Менә алар да килеп җиттеләр. Үзегезнең команда исемнәрен хәтерлисезме? Әйе. Чөнки инде бик вакыт узды, оныткан да булырга мөмкинсез. Уймак тапшыруын карап бардыгызмы? Әйе. Әфәриннәр, әйдәгез сезнең команда исемнәрен искә төшереп китик. Сезнең команда исеме? Бишеләр. Ни өчен бишеләр? Чөнки без бик матур бийбез. Бик матур бисез. Ишеттегез мигетләр, алар бик матур биләр, шуңа күрә исемнәре дә шундый бик матур. Ә сезнең команда исеме? Зеланд. Ни өчен Зеланд? Чөнки ул безнең лицейның символы. Ишеттегезме, кызлар? Безнең егетләребез шундый Зеланд төсле көчле дип үзләренә дә әйтеп киткәннәр иде алдагы турларда. Менә хәзер тикшереп китербез сезнең матур биюегезне, аларның көчләрен. Сез әзерме? Әзер булсагыз, уймак тапшыруын башлыйбыз. Киттек! Менә шулай җитез генә беренче турга килеп тә җиттек. Менә балалар сездән сорыйсым килә. Иртән тору белән сез нәрсә эшлисез? Нишлисез? Юынасыз тагын? Урынны җыштырасыз, тагын нәрсә эшлисез? Зарядка ясыйбыз. Зарядка ясыйсыз. Туру белән иң беренче эшләгән эшегез. Юынасыз, урынны җыштырасыз, кемдер инде зарядка ясый, тагын нәрсә эшлисез? Ашыйбыз диләр. Әйе, бик дөрес, тагын? Йөгерәбез. Шынап йөгерәсеңме? Фәрин, әйдә алайса син безнең хәзерге беренче уеныбызны сайлап та ал. Нинди безнең беренче уен булыр икән? Нәрсә дилгән? Төсле шар. Төсле шар дилгән. Аңна шул да әйдәгез башта үзегезнең командагыздан бер кешене сайлап алыгыз. Аннары инде мин сезгә уенның кагыйдәләрен аңлатып китермен. Сайлагыз командадан кеше. Булды, сайладыгызмы? Кемне сайладыгыз? Мәликәне. Нигә Мәликә? Ул йөгергәнгәме? Әйе. Аңа инде уңыш елмаер дип уйладыгыз, шулай бит. Хәзер тикшеребез, сездән кем булачак? Самат. Кара, Самат. Көндәш команданың һәр бер кешесенә бер шар биреп чыга. Алар аны артка яшерә һәм бер кулына тотып торалар. Ә син хәзер без сине өскә менгереп җибәрәбез һәм инде мин вакытны кушканнан соң син безнең йөгереп төшәсең һәм кыздан сорыйсың. Берсенә, мәсәлән, Мәликәдән кайсы кулда шар дип. Уңдамы, сулдамы дип. Ул сиңа әйтә, әгәр дә уң кулында икән, ул сиңа бирә шарны. Әгәр дә ул сул кулда тотып тора икән, сиңа яңадан бер тапкыр менеп төшәргә туры киләчәк. Әлбәттә, инде син безнең кызыл җәйтмәләрнең астына гына йөгереп төшәргә тиеш буласың. Аңлашылдымы? 1, 2, 3 киттек, әйдә, Самат, вакытны куштым. Әйдә, Самат. Кайсы кулда? Әйе, ул кулда. Ал шарны өскә менеп кит, тизрәк йөгер. Булды, алмашыгыз. Кайсы? Юк. Кайсы кулда? Юк. Кулда юк. Кайсы кулда? Әйе, бир аңа тизрәк йөгер. Кайсы кулда? Әйе, йөгер өскә. Булды, әфәрин. Синең вакытың 1 минутта 17 секунд. Әфәрин, бир 5-не Самат. Менә шулай. Ә хәзер бу төсле шарларны үзегезгә алып алыгыз, ә сине инде без өскә җибәрәбез. 1, 2, 3 киттек. Кайсы кулда? Юк. Юк, ул кулда түгел. Юк. Әлеге кулда?
Кайсы кул? Әйе, нәкъ шулай. Кайсы кулда? Юк. Кайсы кулда? Юк. Әйе, әлеге кулда дөрес. Кемдә инде вакытны туктаттым. Кил монда, Мәликә. Ничек хәлләрең синең? Әйбәтме? Сезнең вакытыгыз 1 минутта 55, ягъни безнең әлеге турда җиңде Зеланд дип нашлай. Егетләр тыйнак кына әйтеп куйдылар. Әйе, 1 балны без Зеланд командасына бирәбез. Ә инде менә киләсе турда кайсы команда җиңәр, бик тиздән белербез. Беренче турдан әз генә йөгереп арылып килдек. Дөресрәк инде Мәликә белән Самат арыды, ләкин без арымадык ахрысы. Арымадыгызмы? Икенче турга әзерме? Әйдәгез сайлыйбыз. Икенче турда безне нинди уен көтә икән? Нәрсә дигән? Рәсем ясау. Рәсем ясау. Күрәсезме, безнең монда рәсем ясау дип язылган. Димәк, хәзер сезнең белән рәсем ясаячак. Без әйдәгез командагыздан рәсем ясаучы кешене сайлап алыгыз. Сөйләшегез. Кызлар, кемне сайладыгыз? Мине. Нигә сине? Ул матур рәсем ясый. Чынлап матур ясыймы? Сезнең командадан кем катнаша? Рөстәм. Нигә Рөстәм? Мин бик яратам рәсем ясарга. Алдагы турда безне егетләр башлады, димәк, хәзер кызлар башлый. Әйдә. Кил монда, Динә. Без хәзер синең күзләреңне бәйләячәкбез, акбур бирәчәкбез. Ә менә нәрсә ясарга икәнне инде без синең командаңа гына әйтәбез. Мәсәлән, кояш рәсем ясыйбыз, алар сиңа әйтәчәк, түгәрәк ясыйбыз, анда нурларын ясыйбыз дип. Шулай итеп 2 минут эчендә синең матур рәсем килеп чыгарга тиеш булачак. Аңлашылдымы? Әзермесез? Әйе. Әзер булсагыз 1, 2, 3 киттек. Түгәрәк. Яса түгәрәк. Тагын бер түгәрәк ас. Аскарак. Уңгарак. Кем булды? Вакытны туктаттым, мелларны куйдык, акыбырларны. Сал әйдә. Әйдә бас. Нәрсә күрәсең син? Песи. Ошаганмы бу песигә? Әзрәк. Әйе. Ошаган. Әйе. Кызлар үзләре ошаган дип әйтте. Егетләр, сез ничек уйлыйсыз? Ошаганмы бу песигә? Әзгә ошаганмы? Менә мин карап торам, бу күбрәк ничектер тышканга ошаган. Ничектер аның теге шундый сәйр бүлде. Песишники. Спасибо. Ну, Без ясадык. Шулай песи. мультфильмнәрдә шулай песини күрсәтәләр. Әйе, менә безнең Шаян ТВдагы Дуда һәм Дададагы песигә әз генә ашап китә. Ул чынлыкта да скотка ашаган. Хәзер карыйга егетләре без ничек рәсем ясар икән. 1, 2, 3 киттек әйдә. Әйдә түгәрәк яса. Әйдә, сезләр тыңлап торыйк, нәрсә кушалар икән. Искәрәк, тагын искәрәк. Булды. Вакытны туктаттык. Нәрсәгә ошаган бу? Бу аюга. Бу айга ошаган шул. Әмма син безнең ясарга тиеш идең тышканны. Менә без тышкан аю бик зур инде монда аерма. Ничек әйтәсең инде караңга. Инде чынлыкта да инде безнең песибез күбрәк песигә ошаган, шуңа күрә сезнең кесәгезгә 1 балл өстәләчәк. Безнең хәзерге вакытта исәп тигезләнде 1-гә 1. Безнең бит җиңүче бер генә булырга тиеш. Димәк инде безнең хәзер киләсе турда 1 генә команда җиңәчәк. Кем җиңәр? Бик тиздән белербез. Киттек алга.
Безнең тагын бер генә уен калды. Әйдәгез тизрәк сайлык, вакытны сузмыйк. Нинди уның ни бус? Сукартышкан. Сукартышкан. Аха, бик яраткан уенны. Димәк, безнең хәзерге вакытта командада берешер кеше катнашмый калды. Шулай бит? Кемнәр катнашмый калды? Эльза һәм Камил. Безнең инде алдагы турда кызлар башлады. Хәзер инде безнең башлаячак. Малайлар, Камил башлаячак. Камил, әйдә уенның кагыйдәләрен аңлатып китәм. Без хәзер синең күзләрне бәйләячәкбез. Һәм сине әйләнә эшенә кертәбез. Сине янга кертәбез кызларны, Эльзадан калаяк бөтен кызларны кертәбез. Динә һәм Мәликәне, һәм инде мин вакытны кушам, моны башлыйбыз. Синең максатың әз генә вакытта аларны тотарга. Сиңа әйләнәдән чыгарга ярый, ләкин инде кызларга ярамый. Әгәр сез әйләнәдән чыгасыз икән, мин сезне инде читкә алып куячакмын. Ә егетләр инде миңа ярдәм итәчәк, алар карап барачаклар. Камил, син әзерме? Әйдә әйләнә эшенә керәбез. Булды. Әйләнәдә бер тапкыр. Әзер булсаң, 1-2-3 киттек, вакытны куштым. Әйтергә ярамый егетләр. Булды. Булды, вакытны туктатып та куйдым. Камил, ничә бармакны күрәсең? Бер нәрсә күрмим. Бер нәрсә күрмим диyor. Менә Эльза бус хәзер егетләр ничек тотыр? Хәзер тикшеребез. Егетләр керегез, курыкмагыз. Әйдә 1, 2, 3 уйны башлыйбыз. Әйдә тот, вакытың бара. Егетләр сиңа менә шулай шәбәкләп ярдәм итәләр. Юк, син башка егет янына киләсең, әйдә. Син тавышны ишетәсеңме? Тавыш артынан бар. Кызлар карап барасыз, әгәр читкә чыксалар, әйтегез, ярыймы? Чыгып әйтегез, аны күрмәй калсын. Карагыз, егетләр бута бөтерделәр Эльзаны. Эльза тавышты тыңлар. Булды, турды чык, әйдә дәвам ит, тагын бер. Аңа да тидеме? Кайчан тиде ул? Хәзер камералардан карыйбыз да вакытны әйтәбез. Димәк, без инде видео камералардан карадык һәм дә инде егетләргә чынлыкта тигән булганнар, инде менә карый Эльза өчен борчылганда күрмәй дә калган вакытны. Димәк, безнең Эльзаның вакыты 53 секунд. Афәрин, Эльзадагы кул чабуйга яңа. Менә егетләр инде өйрәнеп бетте кул чабыргалар, шулай шәп итеп чабалар. Димәк, әлеге уенда кем җиңде? Зеланд. Малайлар, Зеланд командасы җиңде. Әйдәгез хәзер нәтиҗә ясыйбыз. Киттек алга. Менә шулай җитез генә безнең уймак тапшыруы ахырына да якынлашты. Бүгенге тапшыруыбызда мин Фирзә һәм Бишиләр. һәм Зеланд. командалары катнашты. Әлбәттә, инде сез безнең тапшыру караучыларыбызда катнашучылар исемлегенә кердегез. Бүгенге уймак тапшыруыбызның җиңүчесе бар. Ул да булса 2-1 исәбе белән җиңгән команда Зеланд. Нәкъ шулай. Ә без сезнең белән биючеләребез, кызларыбыз, йолдызларыбыз сау булашабыз. Сезгә киләчәктә уңышлар теләп калабыз. Ә сезнең белән инде 4нче турда күрешербез. Сау булыгыз, дуслар. Biz uymak topşırında 5-нче тапкыр. Biz төрле уеннар уйнадык. Батута сикердек, рәсем ясадык, йөгердек һәм башкалар. Безгә уеннар бик ошады. Кызганычка каршы без җиңә алмадык, чөнки егетләр булган иделәр, кичлерәк бездән. Без сезнең белән сау булашабыз. Сау булыгыз!